галәмин. Һәрбер мактау Аллаһ Тәгалә булса иде. Ассаламу алейкум, хөрмәтле райондашлар, мөселман кардәшләребез. Инде менә шушындый тормышыбызның шундый сынаулы вакытында булса дагын, безнең инде куанычлы булган Рамазан айларыбыз килеп җитте. Чыннан да без шушы Рамазан айларыбызны шатланып, куанып үткәрергә Аллаһ Тәгалә безләргә насыйп итсен. Аллаһ Тәгалә барыбызга да шушы Рамазан айларыбызны кадерләргә, гамәлләребезне үтәргә, Үзенең рәхмәтенә ирешергә насыйп булса иде. Барчагызны да шушы изге бәйрәм белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Инде Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә шушы Рамазан айларыбызда үтәгән гамәлләребезнең кабул булуын да насыйп әйләп, гаиләләребездә дә тынычлык, тормышларыбызда да тынычлык, балаларыбызның да, оныкларыбызның да һәм үзебезнең дә тормышларыбызда җан тынычлыгын югалтмыйча, хәерле гомерләребездә яшәүләребезне Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә насыйп әйләсә иде.